Болгар радиосы иртәнге шәй дуслар. Достар, сәлемлейбез сезне, сәлемлейбез үзебез генә түгел, инде кунагыбыз да килеп җитте. Менә бу җырчыны игълан иткәндә мин белмим, нәрсә дип әйтергә дә, менә сүзләр таба алмыйм инде мин. Гадәттә. Так. Шибәр. Ага. Бик шибәр. Бәхәссез, ага. Тавышы искиткеч. Бәхәссез, ага. Ул татарча гына түгел, русча да рәхәтләнеп җырлый. Әйе. Бер вакытта да нинди җыр җырлыйм икән дип аптырап калмый ул. Һәр вакыт өздереп баянга да җырлый, акапельна гына да җырлый. Инде үзенең җырларын рәхәтләнеп теге плюска түгел, менә үз тавышы белән җырлый икәнен дә әйтеп узу урынлы булыр, әйме? Һәм ул һәр вакыт ничек хәлләр, кунакка сине көтәбез дисәң, юк, минем эшем бар дип тормый, һәр вакыт яхшы ярар ди. Шундый җиңел, рәхәт кеше. Теге ничек дип әйтәләр? Бу урында субханалла күз тимәсен, алга таба да шундый булсын дип кенә. Стим шуңа күрә үзенә карап сөйләмим. Һәм тагын шунда өстәп әйтергә кирәк, Болгар радиосының 13-нче милли музыкаль премиясе лауреаты. Лауреаты, һәм ул беренче тапкыр гына лауреат исеменә лаек булмый инде. Быел, Аллаһ бирса, 4-нче мәртәбә лауреат исеменә лаек булган. Мин аны күптәннән инде Татарстанның атказанган артисты дип әйтәсем килә. Тик әлегә бу исеме булмаса да, бик яраткан җырчыбыз, Болгар радиосының якын дусты Алина Давыдова бездә бүген кунакта. Алина, хәерле иртә. Хәерле иртә, барыгызга да хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Мин инде гел шатланып киләм, Эльвира дөрестән дә әйдә дигәндә әйдә дим мин дә. Шуңа күрә сезнең минем өчен ишекләрегез шулай гел ачык булганы өчен зур рәхмәт сезгә, Эльвира. Җәмәгать, Болгар радиосының ВКонтактедагы рәсми төркеменә керегез әле. Алина нинди матур киемнәр киеп килгән безгә. Алина, моны махсус синең өчен тектеләрме? Әйе, махсус минем өчен. Мин инде бүген Болгар радиосына Болгар радиосы милли музыкаль премиясе турында да сүз алып барачагын белгәч мәйтәм. Минем бит Болгар стиленә нигезләнеп тегелгән бик матур костюмым да бар. Диеп, шуны костюмнар арасыннан сайлап алдым да, шундый матур иттереп сәхнәгә кебек менә киенеп киләсем килде. Менә бу Алина уйлап карасаң, чыннан да бер тагын зур плюс. Җаваплылык. Бу синең ничек килә бу? Электән шулаймы синең күнегелгәнме? Беренчедән мин рәхмәтемне әйтәсем килә безнең радио тыңлаучыларыбызга, чөнки бер юлы миңа шундый тәнкыйть килеп иреште. Мин инде аны менә ВКонтакте рәсми төркемендә укыдым. 2 ел элек микән инде мин анда спортивный штан белән спортивка кигән идем. Шундый теге җиңелчә стильле дип әйтик инде. Әйе, уңайлы. Һәм сез бит сәхнә кешеләре, сез бит артистлар. Нишләп сез менә пижама белән йөрисез дип миңа шундый тәнкыйть килеп иреште. Һәм мин ул тыңлаучыга бик зур рәхмәтлемен. Һәм шуннан соң дөрестән дә без бит инде фотографиягә да төшәбез. Менә ТНВдан да күрсәтәләр. Һәм шуннан бирле мин уйландым, бу бит дөрес фикер. Урынлы тәнкыйтьне димәк дөрес кабул итәсең. Башка төрлерәк тәнкыйть яңгыраса, син аны ничегрәк кабул итәсең? Диван критикларыннан. Диван критикларыннан. Менә әйтәм бит тәнкыйтьнең төрлесе була, сез әйтеп үттегез. Андыйларына инде бик игътибар бирмисең, ләкин андый диван критикларының сүзләреннән дә үзеңә ниндидер плюслар тау буладыр дип уйлыйм мин. Яхшыны күрә белергә генә кирәк. Шулай бит начарлыкны һәркем дә күрә, син яхшылыкны күреп калырга. Аннан начарга начар итеп җавап та бирергә кирәкми. Рәхмәт кенә дип әйтәсең дә эшеңне алга таба дәвам итеп эшлисең. Аннары димәк шунда әйтәсем килә, син теге гади урамга кибеткә чыкканда да инде булай гына чыгып китә алмыйсың. Танысалар, әйме мине. Таныйлармы? Юк, танымыйлар. Аллага шөкер. Менә шуннан да Аллага шөкер дим, чөнки бу инде теге опять теге позитив яктан уйлану. Чөнки инде сәхнәдән тыш тормышта да сиңа тормыш бар бит, гади кеше бит дигән әйме. Бу бит әле теге җырчы, сиңа теге. Ара метрода йөри дип мәсәлән, әйме? Мин йөрим, мин дә метрода йөрергә яратам. Кайсы вакыт троллейбуска утырып китәм мин, миңа нәрсә? Ну,
Булай теге үземнең машинам булмагач инде кирәк вакытта әлбәттә инде такси гына чакырам. Юк, теге тырнак астыннан керезләп утыручылар бар инде, хәлдә. Нәрсә эшләсәң дә бәйләнеп. Әйдә, андый темага кирмик әле. Алина, бүген инде без Болгар радиосы милли музыкаль премиясе турында да сөйләшербез, тик аңа кадәр синең күптән түгел концертың булып узды. Сольный концерт, шәхси концерт. Аллага шөкер, мин инде бу көнгә бик күптәннән әзерләнгән идем инде. Ләкин менә нәрсә мин аңладым, күпме әзерләнсәң дә әзерләнеп бетеп булмый икән ул көнгә. Барыбер аның кытыршы яклары да чыга, техник мәсьәләләр дә килеп чыга шунда ук сәхнәдә ук. Ләкин мин кіріп киттем инде бу темага. Импровизация белән чыктым андый ситуациялардан. Ну, халык тарафыннан мин инде иштәм бик уңай. Кайда авазлар дип әйтик инде. Бик ошады диделәр концерт. Һәм инде алга таба белмим менә тагын Казанда куясым килә, Казанда гына түгел, бәлки менә икенче елга ала бирсә башка районнарга да, бүтән төбәкләргә дә чыгып карыйсы килә. Ләкин гастроль тормышы ул бөтенләй башка тормыш. Ул бөтенләй башка. Менә Болгар радиосы милли музыкаль премиясен инде кайчан була киләсе елмы дип көтәсе түгел, инде 13 декабрьгә дә. Санаулы гына көннәр калып бара дисәк тә буладыр. Ни бара 2 атна гына калып бара түгелме соң инде? Билетлар сатылып бетте диярбез. Билетлар сатылып бетте, шуңа күрә Алина чарага әзерләнәсеңме? Беренчедән зур рәхмәт. Болгар радиосы шуң хәтле мине зурлаганы өчен. Мин дөресен әйткәндә, хәзер санап китсәм, 13-нче, 14-нче, 15-нче елда мин рәттән алган идем шушы премияны. Һәм инде шуннан соң әйтәм, бу елда миңа булмас микән? Аннан соң икенче ел. Менә шул уйлап килдем мин. Менә Аллага шөкер бу ел 25-нче ел шуның хәтле тарихларга иҗатка бай ел булды һәм шулай тәмамлана. Менә Аллага шөкер бу ел миңа да бар иш дип сөйләп йөрим мин. Тамашачы мәхәббәте. Шулай, зур рәхмәт. Тамашачылар, без беразга гына бүленеп торабыз, оннан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Алина Күчтәнәш белән килгән Күчтәнәш, ул матур Күчтәнәш җыр булыр. Иртәнге Болгар радиосында реклама. На завод радиоприбор требуются рабочие, инженеры, специалисты. Подробнее по телефону в Казани 8 917 855 0955 8 917 855 0955. Татарстан, каршы ал. Элвин Грей сезнең шәһәрдә. 3 декабрь Чистай, 4 декабрь Кама аланы, 5 декабрь Менделеевск, 6 декабрь Актаныш, 7 декабрь Минзәлә, 8 декабрь Сарман, 9 декабрь Җәлил. Билетлар шәһәр кассаларында һәм elvingray.ru сайтында. Удивляюсь, как он такой маленький, а так быстро бегает. Да, от родителей иногда требуется скорость. Но есть место, где забота однозначно в том, чтобы не торопиться. Это дорога. Соблюдайте скоростной режим. Пристегивайтесь и перевозите детей в автокреслах. Ролик разработан Госавтоинспекцией МВД России в рамках реализации федерального проекта «Безопасность дорожного движения». Главное – это здоровье. Поэтому «Лада» предоставляет программу постгарантийного обслуживания «Лада +1», чтобы у вашего автомобиля был еще 1 год под защитой. А у вас время позаботиться о своем здоровье и здоровье своих близких. Официальный дилер «Лада» «Апельсин», город Нижнекамск, Южная 5Г или по номеру 32 30 30. Предложение действует до 31 декабря 2025 года. Солкыннар килде. Но мне уже не страшно. Я всю семью одел в торговом центре «Порт». Куртки, свитера, брюки, сапоги и ботинки. Детская одежда. 1000 павильонов с оптовыми ценами. Торговый центр «Порт». Оренбургский тракт 158 возле РКБ. Милләтнең киләчәге төзек никах, тату гаилә. Никах мәҗлесе милләт банкет залында булса, икеләтә бәхет.
Millet banket zалы, nikah, туй мәҗлесләре, ашлар үткәрү өчен бер дигән урын. Якты йөз, затлы хәләл ризык. Казан. Проточная 6, 8 917 92 71 777. Махсус хәрби операциядә катнашкан егетләргә 15% ташлама ясала. Millet банкет залы. Монда бер килгән кеше тагын килә. Акция 2026 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә. Чаллыдагы Челны Гальваника заводы коллективы барлык әниләрне күркәм бәйрәм, әниләр көне белән тәбрикли. Безгә тормыш бүләк итеп, бөтен йөрәк җылысын биргән. Безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизләребезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр сыман. Тормышыбыз бизәге булган әниләребез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Сезгә озын гомер, имин көннәр, балаларыгызның куанычларын гына күреп яшәвегезне телибез. Күңелегез тыныч, килер көннәрегез матур һәм һәр чак бәхетле булыгыз. Барысы өчен дә бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы авиация сәнәгате хезмәткәрләренең профсоюз комитеты рәисе Фәсхетдинов Рауил Кәрәм улы барлык кадерле әниләребезне әниләр көне белән котлый. Якты дөньяны бүләк иткән. Безнең төн йокыбызны саклап, яхшы тәрбия биреп үстергән кадерле әниләребезне ихлас күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәм. Җир йөзендә иң ягымлы, үз баласы өчен җанын да бирергә әзер торган иң гүзәл хатын-кызлар ул безнең әниләр. Киләчәктә дә сезгә нык сәламәтлек, гаилә иминлеге, бәхет, шатлык, балаларыгызның игелеген күреп, һәр туар таңга шөкер итеп яшәвегезне телим. Бүгенге көндә сез үстергән лачын кебек кыю, көчле ир-егетләребез безнең тынычлыкны саклый. Барлык аналарга да үз балаларын исән-сау каршы алып, алар белән горурланып яшәргә язсын. Болгар радиосының 13-нче милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасының иганәчесе Айболит медицина үзәге, җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте. Тиз арада анализлар бирү профессиональ табиблар Айболит медицина үзәгендә. Без Казан, Яшелүзән, Лениногорск, Йошкар-Олада. Айболит сезнең сәламәтлек өчен без барына да әзер. Казандагы телефон 255 41 41. Искәргә гынтысы булу ихтимал, алдан табиб белән киңәшләшү кирәк. Болгар радиосы реклама хезмәте телефоны 570 50 95. Игнас Гарипов. Малайлар булып үстек, шуклык китмәде. Кызлары заттык шейратлап төннәр җитмәде. Вакыт бара үткәннәргә һич тә юк үпкән. Дулкыннарга бирешмәдек, ятмадык төптә. Иреннәрдә әле һаман шул яшьлектәме. Бер күз кысып елмаек та, онытыйк яме. Булсагадан атладык түргә, яшь егетләр көнләшеп тик карасын безгә. Иреннәрдә әле һаман шул яшьлектәме. Бер күз кысып елмаек та, онытыйк яме. Иреннәрдә әле һаман шул яшьлектәме. Бер күз кысып елмаек та, онытыйк яме. Шул яшьлектәме. Бер күз кысып елмаек та, онытыйк яме. Иреннәрдә әле һаман шул яшьлектәме. Бер күз кысып елмаек та, онытыйк яме. Онытыйк яме.
радиосы милли музыкаль премиясына берничә генә көн калып бара, дуслар. Инде без әзерләнәбез. Һәм шул уңайдан да без бүген студиябезгә кунак чакырдык. Бездә кунакта Алина Давыдова. Һәм аның белән без хәзер җырлашып та утырырбыз әле. Тик җырлау әлбәттә инде хезмәттәшләребез белән бергәлектә булыр. ТНВ, Планета, ТНВ, Татарстан һәм Манзара тапшыруы көтәбез. Болгар радиосы 91,5 FM. 91,5 FM. Әрәземні біз қобылады, әндейін қомау сені күтім. Ерегім біз түгел ялған, келі бәғірім ғафу етім. Әрәземні біз қобылады, әндейін қомау сені күтім. Ерегім біз Кімде шылай бұрды бөлеміз. Эльвира, Илнар, сәлем, хәлләріңіз нешек? Кім сізді қонақта бүгін? Алмаз, хәерле иртә. Безне рәхәт итеп, тәмле итеп сәламләдең. Шуннан да без шатланып сезне сәламлибез, Зөлфия Алмаз һәм хезмәттәшләр. Бездә бүген кунакта Болгар радиосы милли музыкаль премиясе лауреаты быел инде 4нче тапкыр ия була әлеге исемгә Алина Давыдова. Алина, сәламли аласың безнең радио тыңлаучыларны һәм телевизор караучыларны. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Сәлам. Алина инде әзерләнәм. Милли музыкаль премия Болгар радиосы премиясын тапшыру ул зур чара диде безгә алдан килгәндә үк. Алина, күлмәкләреңне әзерләп куйдыңмы инде? Күлмәкләр әзер. Инде җырга килгәндә ул мәхәббәт каеннары дип атала. Һәм шундый 80нче елларга алып кайта торган аранжировкасы, алып кайта торган шундый җыр. Һәм инде монда әлбәттә биючеләрсез бердә мөмкин түгел. Шуңа күрә бу бик матур номер, куелган номер булачак. Җыр турында сөйләп, шунысын гына әйтеп үтәм, җырга күчкәнче безнең Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасында режиссерлар һәр чыгышны Эне күзеннән үткәреп алдан әзерлиләр. Шуңа күрә инде әзерлек гөрли, дуслар. Без әзерләнәбез. Радио тыңлаучыларыбыз әзерләнә, тамашачылар әзерләнә, билетлар сатылып беткән. Шушындый зур чарада Алина Давыдова мәхәббәт каеннары исемле җырын башкарачак. Ә ул инде аны хәзер барлык радио тыңлаучыларны һәм телевизор караучыларны сөендереп башкарып та үтәчәк. Бик рәхәтләнәм. Әйдә, рәхимит, әйдә. Әйдә кайт әле үткәнгә, әзгенә җаен барма. Каенлыкта безне көтә мәхәббәт каеннары. Сөйсүзен сырлап яздык каеннарның тәненә. Барда исән, хисләр дөрли күңелдә. Мәхәббәт каеннарында яшьлекнең төсе ялкын. Йөрәк сөеп туя алмас, еллар гына
Яшьлекнең төсе ялкын, йөрәк сөеп туя алмас, еллар гына жуя алмас, җирдә мәхәббәт хакын, мәхәббәт каяннарында. Яшьлекнең төсе ялкын, йөрәк сөеп туя алмас, еллар гына жуя алмас, җирдә мәхәббәт хакын, җирдә мәхәббәт хакын. Шулай бит? Biz biydik. Bizga shunday raqat, bizga shunday ko'ngilli bu. Мәхәббәт хакы жуелмасын. Жуелмасын, olmaz Зөлфия, siz bizga qo'l chopib turgansizdir indeymi? Әлбәттә, сез хәтта түз алмыйча сикереп торып бий дә башладыгыз. Мәхәббәтебез йөрәктә, күңелебездә сезгә бик көчле, сезнеке дә шулайдыр дигән өметтә калып саубуллашабыз, чөнки без эфирне дәвам итәбез. Саубулыгыз, рәхмәт. Уңышлар сезгә. Алина, бу җырың аеруча, ничек дип әйтим, радио тыңлаучылар күңеленә дә үтеп керде. Әллә 80-нче, 90-нчы елларга багышлангангамы, әллә инде үзең башкаргангамы, менә язылу тарихын да сөйләп үтәле безгә. Ни өчен бу җырны сайлап алырга булдың? Күңелеңә хуш килдеме ул? Хәзер сөйлим. Сөйләле. Аның тарихы бар шуннан да. Бу җыр инде Тимирхан Мөхәммәтҗанов Мөхәммәтҗанов кие, менә язылган Айгөл Вәлиуллина сүзләре. Һәм инде бер көнне интернетта утырам, бер социаль челтәрдә Тимирханның микрофон алдында менә шулай итеп шушы җырны җырлаганын күрдем. Демо-версиясы, әйе. Әйе. Һәм мин аны гомумән белмидерим моңа хәтле. Менә шулай килеп ләкте ул миңа җыр. Мәйтәм, Тимирхан, исәнмесез дип инде шулай әңгәмә кура башладым. Әйе. Һәм шул җыр белән әле бик кызыксынучылар булган. Әйе, һәм конкуренция булган диде. Әйе, һәм Башкортстаннан бирле кызыксынганнар. Һәм инде менә шушы җыр миңа насыйп булды. Мәйтәм, карале нинди мотор җыр бит бу. Менә ничектер ул миндә шундый, менә синдәге кебек Эльвира шундый аңлата алмасы хисләр уятты. Әйе. Чөнки ничектер менә ул каеннар дисең, менә шундый яшьлек хисләре, әйе, мәхәббәт ул һәр кешене менә шул чорга. Әйдә кайт әле үткәнгә. Шундый җаең бармы? Менә шунда алып кайтып килә торган җыр булды бу. Яшь чаклар бар иде. Юк инде ул барыбер дә һәркемнең күңел турында йөрткән хисләр, ул бит инде җырга ияреп ташып тулып чыга даимы. Кешене күкнең 7нче катында бераз йөздерә даимы. Аннан соң әз генә булса да, шунда каласың килсә дә, тормыш шаукымына ияреп кабаттан җиргә төшәсең. Һәрбер җырның үзенең тарихы бар бит инде. Һәрбер җырның үзенең аерым теге режиссурасы дип әйтимез, тарихы була. Менә ниндидер моңсу җыр җырлаганда күз яшьләре килгәне бармы синең? Моңсу җыр җырлаганда хисләнеп. Бар, ул да булса үзем язган җыр. Син җырлар да язасыңмы? Илһам килгәләп киткәнде. Сөйлә. Үземнең сольный концертта мин үз җырымны башкардым һәм шул вакытта инде менә үземнән яшьләр килеп. Алина, хәзер радио тыңлаучыларыбыз әйтәчәк, нинди җыр ул? Әйдә, Алина, җырлап кара әле, бер генә куплетын яисә кушымтасын. Хәтерлисеңме сүзләрен? Әйе, хәтерлим. Минен дәштем очкан акышларга, гомерлеккә моңлы итмәгез, еллар буе көткән бәхетемне еракларга алып китмәгез. Сине эзләп көтә, үткәрдем акышларны, Күрәсезме яулык булгыйм,
Күрәсезме, биредә мин бәхетем акышлары. Күрәсезме, яулык булгым, күрәсезме, биредә мин бәхетем акышлары. Бәхетем акышлары. Афәрин. Алина, бу җырга нәрсә илһамландырды сине? Бу җырга инде бер 5 елдыр инде. Белмим, менә шулай. Хәзер радио тыңлаучыларыбыз уйлый инде. Аха, мәхәббәт, аха, Алина, җавапсыз мәхәббәт булды микән? Нәрсә булды микән? Сүзгә килгәндә юк. Менә ул ничектер ул әйбер белән Интекмәдең. Юк. Бәйле түгел. Аңа бәйләнмәгән ул, әйе. Ул ничектер менә була бит настроение, кайф төшкән вакытта, бер нәрсә булып чыкмаган вакытта булгандыр бәлки. Хәтерләмим инде дөресен әйткәндә 5 ел. Менә бу чыннан да теге оркестр белән мин күз алдына. Менә ул сольный концертта дудук белән яңгырады. Фортепианога, анда инде барабаннар да кушылды, гитара. Бик матур. Безнең бу җырны әле ишетербез дигән өметтә калам. Мин радио тыңлаучыларыбыз да шул ук фикердәдер. Алина, инде Болгар радиосы милли музыкаль премиясенә санаулы көннәр калып бара дидек. Сине көтәбез дидек. Уңышлар телибез һәм бәлки синең дә безнең радио тыңлаучыларга үзеңнең тамашачыларыңа әйтер сүзең, фикерең бардыр, рәхим ит. Беренчедән инде мин бик рәхмәтле тамашачыларыма. Инде менә сольный концерт узып киткәч, ул инде шундый җаваплылык. Менә концерттан соң инде барыбер артист ның иҗаты үсергә тиеш, алга таба барырга тиеш һәм әлбәттә инде менә тамашачыларның поддержкасы алар илһамландырып торса, алар гел илһамландыра. Менә шул вакытта гына артист була ала, алга таба атлый ала. Инде менә миннән килгәнчә, үземнән килгәнчә иҗатым белән Алла бирсә сөендергә тырышырмын. Барыбер менә репертуарга килгәндә инде бүтәнчә уйлана башладым. Бәлки менә күбрәк халыкчан җырлар кирәктер дип тә уйланган уйларым булды. Чөнки концерттан соң менә синең менә шушы җырларың бигрәк тә күңелгә үтеп керде. Менә шушы икенче отделениең бигрәк тә менә матур булды, күңелгә ятышлы булды дигән сүзләр дә килде миңа. Шуңа күрә сольный концерт ясау ул үзенә бер күрә, ничек дип әйтим, алга таба тәҗрибә җыеп атлау, тормыш юлын үзгәртү. Һәм инде иҗатта бераз уйлануга этәрә. Менә уйлануга этәрә ул. Шуннан да шулай. Алина, саубуллашабыз. Вакыт бик тыгыз, тик шулай да без 13 декабрьдә Аллаһы бирсә күрешербез дигән өметтә калып, сиңа уңышлар телибез. Зур рәхмәт, сау булыгыз, исән сау эшләгез. Амин. Иртәнге